Батыр даны, ил даны. Туған илгә кайта түрт батыр. Җирен, суын, күген сагынып. Каршыларга җырым очатыр, ак күгәрчен булып кагынып. Ә үзләрен күргәч сәламләп, иңнәренә төшеп кунарсың. Һәрберсеннән айрым берәмләп, батырлардан былай сорарсың. Белгәч көчле җилнең баржыны океан уртасына куганын, дулкын тавы күмгәч як яның, ни уйладың, Әсгать туганым? Батыр әйтер: вакыт булмады уйланырга үлем турында. Дуслар белән җырлар җырладык, газиз ана ватан турында. Кара төндә күктә күргәндә йолдызларның тонык утларын, ә яныңда үлем йөргәндә, ни уйладың, Филипп туганым? Батыр әйтер: дуслык кояшы яктыртканда күңел күгеңне, турылыклы булса юлдашың, уйламыйсың һич тә үлемне. Яңгыр яуган чакта камчылап, дулаганда океан бураны, упкын сөйрәгәндә җан сорап, ни уйладың, Толя туганым? Батыр әйтер: яңгыр яуганда суын җыеп дуска эчердек. Тән күшегеп беләк талганда антыбызны искә төшердек. Ризык күрми, йотым су тапмый хәлсезләнгәч аяк кулларың, океан бушлыгына күз атып, ни уйладың, Ваня туганым? Батыр әйтер: өмет сүнмәде. Туган илебезгә ышандык. Күңелгә шик шөбһә кермәде. Шушы ышаныштан көч алдык. Күңелемнең иң түреннән ашкынган җыр, әйт син аларга. Ир егеткә йөрәк бирелгән ватан даны өчен янарга. Батырларның даны, ил даны, сокландыра бөтен дөньяны. Аны сез югары йөрттегез, исән имин кайтып җитегез.